Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле минем Туган тел телеканалының тамашачылары. Бүген мин сезне бик тә серле, бик тә әле моңа тиклем булмаган урыннан сәламлим, дусларым. Әйе, бу бернинди мәдәният сарае да түгел, бу бернинди ял итү комплексы да түгел. Бүген мин сезнең күпләрегезнең яраткан һәм кемгә өйләнер икән, ә инде аның кәләше турында ул кемгә кияүгә чыгыр икән, кайчан аларның туй тантанасы булыр икән дип кызыксынган парыгызның туй тантанасыннан сезгә репортажны эшләргә керештем, дусларым. Кем дип, кем дип тагын сорыйсызмы? Безнекеләр инде, үзебезнекеләр, Башкортстанныкылар, дусларым. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Ришат Тухватуллин һәм инде чибәрләрдән чибәр, талантлы Алия Карачуриналарның бүген туй тантанасы, дусларым. Шуңа күрә бу тантанадан мин сезгә иң матур, иң якты мизгелләрне һәм инде эксклюзив кадрларны күрсәтергә тырышачакмын. Шуңа күрә әйдәгез якынрак. Үзенчәлекле эксклюзив була безнең аеруча бу чыгарылышыбыз. Ришат Тухватуллин төркеменең җитәкчесе һәм алай гына да түгел, Ришатның кияве Илгиз үзе сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр, Илгиз. Хәерле кичләр. Беренчедән, сразу зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Шундый ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен, безне хөрмәт иткән өчен зур рәхмәт. Чакырганыгыз өчен үзегезгә рәхмәт, Илгиз. Без монда инде канатланып килеп җиттек, шул хәтле күтәренке кәефләр белән. Сезнең дә кәефләр шәптер. Мәшәкатьләр бик күп булгандыр инде бу әзерлектә. Шәп, мәшәкать күп булды. Җиңеп чыктык. Күзәтәм, дуслар, күп кешеләр монда үзләренең парлары белән килгәннәр, гаиләләре белән килгәннәр. Ә менә бу кеше нишләптер берүзе генә ялгыз басып тора, телефонында нәрсәдер карый. Исәнмесез, хәерле кичләр. Марат! Бәйрәм белән, бүген бит бәйрәм. Шулай, шулай, чынлап та мәхәббәт бәйрәме бүген. Мәхәббәт бәйрәме. Әмма дә ләкин мин сине инде бәйрәмдә берәр кәләш беләнме, кәләш дип инде берәр кыз беләнме күрермен дип уйлаган идем инде. Әйе. Әйе, юкмы ул һаман да бүген килә алмадымы? Мин дә шулай уйлаган идем, но что-то килеп чыкмады. Юк. Ул ул юк, ул булса син аны бәйрәмгә алып килер инде, Марат. Димәк, ул юк чын-чынлыкта. Шулай. Аны алып килергә ярамыймы кешегә күрсәтергә? Күз тия. Юк инде, дөресен әйткәндә. Булган булса, биредә булган булыр иде. Шуңа күрә кызлар, кызлар, әйдә җиткерик әле, ялгыз, ялгыз. Отличный шанс, отличный шанс. Минем белән туйларга йөрергә. Кызларга әле өмет бирергә буламы соң? Синең йөрәгең бушмы бүгенге көндә? Йөрәгем буш, бүгенге көндә йөрәгем буш. Күптән бирле йөрәк буш инде. Никак җылыта алмый кем дә пока что. Әлбәттә, инде яшьләр утырган урынга, аларның өстәлләренә якынрак итеп, иң беренче өстәл артына аларның әти-әниләрен, апаларын, абыйларын утырталар. Һәм инде чынлап та менә шушы матур түгәрәк бәйрәм өстәле артында безнең инде Валиянең әнисе, әтисе һәм инде Ришатның шулай ук әлеге әнисе генә, әтисе ха килеп җитәчәк, матур иттереп утырышканнар. Инде белмим инде дулкынланалардырмы, юктырмы, әйдәгез әле үзебез сорыйк. Дулкынланасызмы сез? Розалия ханым, әйдәгез әле, хәерле кичләр, исәнләшик әле сезнең белән матур итеп. Саумысыз. Ниһаять, бу көн килеп җитте дип, әлхәмдүлилләһ дип утырасызмы? Әйе, шулай дип утырабыз, Аллага шөкер. Бу көннәрне дә күрергә язган икән дип. Әйе. Розалия ханым, әйдәгез әле искә алып китик әле. Менә беренче тапкыр Ришатның Алия белән сезне таныштырган мизгелләрне. Кайда, ничек булды ул? Алияне мин беренче тапкыр күрдем теге җәйге очрашулар концертында. Анда бик матур инде кыз. Ну, шунда ук уйлаган идем инде, менә шушы кыз, наверное, килене булыр дип. Это бы хотела. Бик озак кына бит инде Ришат сынады, шулай бит? Мөнәсәбәтләрен, Алияне сынады. Ә менә сез ничектер булыштыгызмы? Улым, әйдә, шул Алиягә генә өйлән инде. Улым, ну, шул гына, шул Алия сиңа нык туры килә, бергә булыгыз инде дип, сез аңа әйтеп тордыгызмы? Әйтеп тордым инде, менә, ну, бару шушы арага сузылды инде. Ришат, гомумән, ул сезнең сүзләрне тыңлый, ишетәме? Ну, үзенекен эшли. Тыңлый, ишетә, но үзенекен эшли. Ярый, ә менә беренче тапкыр без өйләнешәбез дип кайтып әйткән көнне, мизгелне хәтерлисезме? Ул бит күптән түгел генә булды, шулай бит? Сикердек инде без анда, конечно. Түшәмгә хәтле сикердек. Әйе. Айрат абый, сез дә түшәмгә хәтле сикердегезме? Ришат кайтып өйләнәм дигәч Алиягә? Жыгылып киттек прямо өстәлгә сикереп дигәндәй. Ай, көткәнсез инде бу вакыйганы, шулай бит? Нык көттек, озак көттек. Исән сау, ни менә көне җитте дисәк тә була. Сер итеп кенә тапшыруы Ришат һәм Алия Тухватуллиналарның туеннан репортажны дәвам итә. Һәм инде сезнең каршыгызда Алия Карачуринаның әтисе һәм әнисе Рәүил әфәнде һәм Миләүшә ханым. Беренчедән без сезне тәбрик итәбез шушындый матур вакыйга белән. Кәефләр яхшымы, Миләүшә ханым? Яхшы, яхшы, Аллага шөкер, шатбыз. Ниһаять, кызыгыз кияүгә чыга, Ришат. Ха, нинди кешегә бит әле? Әйе, рәхмәт. Гомумән, беренче тапкыр сез аларның очрашып йөргәннәрен сизгәч, тойгач, нинди хисләр кичердегез? Артист белән бергә булуыннан курыкмадыгызмы Алиянең? Юк, курыкмадык. Әни кеше? Юк, юк, курыкмадым. Сразу күңелгә ошады Ришат, сабыр, шундый ягымлы бала, үзебезнең бала кебек, сразу үз иттек. Шулай. Ә менә кияү буларак, алар бит сезгә кайтып та йөргәннәрдер, әйме? Менә кайсы сыйфатлары сезнең күңелгә аеруча менә ятты? Ох, бу кияү буларак та әле, артист буларак кына түгел, безнең Алия безгә булачакта хәләл җефете буларак та бигрәк яхшы икән дип, кайсы сыйфатларын тагын игътибар иттегез? Рауил әфәнде, ир-ат буларак сез. Аның тыйнаклыгы, күп сүз сөйләми, шундый кешегә ягымлы, олы кешеләрне олы итә белә. Шул хәтле үзебезнең кеше. Сезгә ничек итеп дәшә инде хәзер Ришат? Әби, әби. Бабай. Әйе, нәкъ безнеңчә, үзебезчә, татарча, мөселманча, әйе. Кунаклар инде кереп үзләренең урыннарына утырдылар, дусларым, һәм инде озакламый берничә секундтан без яшьләребезне залга чакырып кертәчәкбез. Шуңа күрә монда бик матур, бик күңелле булачак тагы да, дусларым. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Роза Хәйруллина, сөреп кенә тапшыру Казан Тухватуллиннарның матур гаилә бәйрәме, туган көннәре. Менә үзе Алия, менә үзе Ришат, һәм ниһаять бу көн килеп җитте. Дуслар, котлыйбыз, яшьләргә бәхет телибез. Һәм инде изге сәгатьтә 15-20 секундные продолжительные аплодисменты. Давайте начинаем все аплодировать. Прям начинаем, начинаем, начинаем. Прям дуслар, дусларга үзеңә баршалабыз. Бүгенге кичәнең бары безнең яшьләребез Ришат, Алия! Тухватуллина! Ришат, Алия Тухватуллина! Бер-берегезне яратып яшәгез, хөрмәт итеп яшәгез, бер-берегезне ишетеп яшәгез. Менә шул һәм мәхәббәт яшәсен гаиләгездә. Әлегесе мизгелләрдә Алия Карачуринаның остазы, укытучысы, легендар Венера Әхәт кызы туй күлмәге турындагы җырын башкара. Әйе, бу җырсыз мөмкин түгел бер туй тантанасы да. Һәм карагыз, нинди матур күренеш. Искиткеч, соклангыч, бәхетле булыгыз. Ришат һәм Алия. Хөрмәтле тамашачылар, Алия белән Ришатны шулай ук ашкынып котларга килгән безнең легендар шәхесебез Венера Әхәт кызы. Шулай ук ул безнең Алиянең укытучысы да икән. Сезгә бүгенге бәйрәмнең мөхите ничек, Венера Әхәт кызы? Нинди хисләр кичерәсез сез укучыларыгызның туенда шулай матур итеп утырып? Минем өчен укучыларымның туенда, туйларында булу, аннары инде бәби туйларында булу, ул бик зур шатлык. Менә мин 25 ел инде сәнгать мәдәният институтында укытам. Һәм укудан тыш инде мин үземнең шәкертләремнең тормышлары белән бик кызыксынам. Аларның егет белән танышамы, кыз белән аларның мөнәсәбәтләре, алар минем гел контрольдә инде, гел контрольдә. Һәм инде менә бүгенге туйга килгәндә мин дөрестән дә бик шат. Бик көттем мин бу туйны. Алиягә килгәндә дөрестән дә Ришат бик бәхетле булачак. Чөнки Алия иң тәртипле, иң итагатьле, шундый ул дисциплина ягыннан дисеңме, ул бик әйбәт укыды. Ул гел үрнәк булды укыганда да һәм инде яхшы шундый специалист булып укып чыкты. Тамашачы аны бик ярата, мин аны үзем дә бик яратам. Бик ягымлы, шул кадәрле бәхетле булсыннар, әлбәттә, бәхетле. Салават Зәки улы, хәерле кичләр. Сезне күрергә шундый шатбыз. Якташларыгыз Башкортстаннан килеп җиттек. Яшьләргә бүген нәрсә телисегез килә? Үлгәнче яшәсеннәр. Мәхәббәт тә сезнең кебек. Картаеп, менә как минимум безнең сымак яшәсәләр, бик шәп булыр. Ярый. Ә менә гаилә башлыгы буларак сез инде, әйме, ир-ат буларак Ришатка нинди киңәш бирер идегез? Ришат бүгеннән бит хәзер шулай ук гаилә башлыгы булып яши башлый. Әйтим икән, бу менә именно бу очракта киңәш киңәш уже лишний. Монда киңәш кирәкми. Берсенә берсе алар тормыш үзе җайлый. Мин болай итәм, син тегеләй ит дип яшәп булмый. Шуңа күрә безнең бар дуслар, теге унар ел тотып торалар, пока сүз әйтмичә. Бәхетле булсыннар. Башкортстанның халык утарсына атказган артист Әнвәр Нургалиев та шулай ук котларга ашкынып килеп җиткән үзенең гаиләсе белән Ришат белән Алияне һәм әлеге вакытта инде әлбәттә кочаклама яратучы җыры белән кыздыра. Ә инде безнең кунакларыбыз рәхәтләнеп бииләр. Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Шулай ук Ришат һәм Алияне котларга дип безнең Башкортстаннан халык артистыбыз Әнвәр абый Нургалиев һәм тормыш иптәше Ирина да ашкынып килеп җиттеләр. Хәерле кичләр беренчедән сезгә. Хәерле кичләр. Хәерле кич, Роза. Бәйрәм ошыймы, Әнвәр абый? Ой, уж китәрлек. Үзегезнең туегызны сагынып куймадыгызмы? Искә төшердек, искә алдык. Искә төшердек. Ну, анда безнең заманда икенчерәк иде, хәзер икенче заман. Ниһаять өйләнештеләр, әйме? Без дә шушы сүзләрне әйтеп куйга. Бөтенесе шулай иде, ниһаять. Наконец-то. Әйе. Наконец-то, наконец-то. Көттек инде. Ирина ханым, сездән башлыйсы килә. Менә сез бит инде, әйме, нинди көчле, талантлы кешенең тормыш иптәше буларак, сабырлыгыгыз белән сез күпләргә күркәм үрнәк булырдай тормыш иптәше буларак, Алиягә нинди киңәшләр бирер идегез тагы да? Иң беренчедән, икесе арасында чын ярату булса, чын мәхәббәт булса, тормыш бара алга таба. Ә инде өйгә кайтып та кермәгән, һәрвакыт гастрольдә йөргән безнең шундый хатын-кызлар мәхәббәтен гел яулый торган артист нинди киңәшләр бирер икән Ришатка, гаиләнең җылылыгын саклап калыр өчен? Ришат белән Алиягә бердән телисем килә мәхәббәт, бер-береңне аңлап, бер-береңне яратып, бер-береңне саклап яшәргә кирәк. Бәхет нәрсә ди? Эшкә шатланып барырга һәм эштән шатланып өйгә кайтырга кирәк. Өеңдә җылы ашлар белән көтеп торган кеше. Ну, аларның эше инде, алар бергә эшлиләр. Аларның һәрвакытта да җылы булырга тиеш. Шуңа күрә җылы, мәхәббәт җылысын беркайчан югалтмагыз. Утынны өстәп кенә, өстәп кенә торыгыз шулай, равномерно гына, равномерно, но иногда дөрләп тә китсен. Шунда гына була мәхәббәт озак яши. Ә мәхәббәт яшәсә, значит, кавышуның мәгънәсе бар дип атала. Гаилә яши дигән сүз. Гаилә яши дигән сүз, вот, җимешкәем. Еллар узган саен ул чын мәхәббәт, әгәр дә инде яшьлектә туган мәхәббәт булса, еллар узган саен ул мәхәббәт арта гына. Яхшы коньяк кебек булырга тиеш. Елдан-ел аның нее, мәхәббәтнең тәме генә дә түгел, дәрәҗәсе артырга тиеш. Дәрәҗәсе түгел, ничек була? Әйе. Ну, йолдызлары артып торырга тиеш. Нинди киңәшләр бирер идегез яшьләргә, Аллаһ боерса, менә гаилә учакларын ныклы итеп гомергә саклар өчен? Бер-берсен яратып, аңлап, юл куеп, кеше сүзе кертмичә, һәрбер булган уны килеп чыккан ниләрне, уйларны бергә уртак сөйләшеп, уртак куеп, шулай яшәсеннәр. Бер-берсен аңлап яшәсеннәр. Бездән шул бәхетле булсыннар. Әти кешегә бигрәк тә бүген шундый бераз гына дулкынландыргыч та моңсудыр да, әйме, кыз баланы кияүгә бирү, Раил әфәнде. Әйе, нык дулкынландым мин. Әле кулын, кулын, кулын сорарга килгән Ришат кулын сораган Алиянең һәм алар сезгә кайтып хәбәр иткәннәр шуны. Шундагы мизгелләрне искә алып китик, Раил әфәнде. Анда мин телемне югалттым, бер сүз дә әйтә алмыйча тордым бер 2-3 минут. Алар сезгә шалтыратып хәбәр иткәннәр. Сез өйдә булмагансыз, шулай бит? Әйе, мин эштәем ул вакытта. Миңа шалтыратып шулай хәбәр иттеләр дә, Алия шалтыратты. Мин телемне югалттым, дәшә алмыйм да, күңелләрем тулды. Нәрсә әйтергә дә белмичә, шул хәтле. Телефонны куеп тордыгыз беразга? Телефонны куеп, читкә алып куйдым мин. Телефонны, күңелем тулды. Нәрсә әйтергә дә белмичә тордым. Шулай, шундый вакытлар булды. Бераз вакыт ял ушка килгәннән соң, бер 5-6 минуттан соң яңадан шалтыратып Алияне котладыгыз, әй бит? Әйе, әзрәк күңелем әзрәк тынычлангач, аннан соң Алиягә кирдән шалтыратып, шулай-шулай, кызым, мин сезне котлыйм, рәхмәт дип, рәхмәт сүзләре әйтеп, шулай шундый хәл булды. Исегезгә төшерәм, дусларым, сезнең каршыгызда инде безнең Ришат Тухватуллинның әтисе Айрат әфәнде һәм инде аның әнисе Розалия ханым. Һәм инде бүген без сезне чынлап та Туган тел телеканалының Сер итеп кенә тапшыру исеменнән котлыйбыз шушындый олы матур бәйрәмегез белән. Телибез инде балаларыгыз игелекле булып, бәхетле тормышлары белән сезнең тормышларга да, сезнең яшәешкә дә шундый яхшы энергетика, көч, дәрт биреп торуларына теләп калабыз, Алла бирсә. Амин, амин, шулай булсын. Амин. Амин. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Сезнең бит инде хәзер өченче балагызны өйләндерәсез, әйбәт, шулай бит. Иншалла, әлхәмдүлилләһ дияргә кирәк инде. Әйе, әйе. Бик озак көтелгән. Аллага шөкер, күрергә язган булган. Менә без бик шатбыз. Һәм инде, әлбәттә, бүген туй тантанасы, әлбәттә, бүген гаилә тематикасы турында сөйләшәсе килә. Алай да, алай да, Ришатны, менә Ришатны башка туганнарыннан нинди сыйфатлары аерып тора сезнең гаиләдә? Алар өчесе дә бер төрле сыйфатлар аларда. Эш яраталар, эшлиләр, бәләкәйдән эшләп үстеләр алар. Менә Айгөл кызыбыз безнең монда фотограф булып эшли. Авылда Ринат көне-төне эштә. Үз эшен яратып эшли. Яратып эшли, әйе. Менә Ришат тоже тырышып эшләп йөри бит инде. Шул өчесенә дә шул сыйфатлар хас. Тырышлык, ул бит инде сезнең тәрбия, ул бит инде сездән бирелгән. Тәвәккәллек, тәвәккәллек, үҗәтлек. Башлаган эшләрен бетерергә дигән шундый ниндидер. Безгә ошамаганнар алар. Алар сездән дә яхшырак, бәлки, сездән дә тәвәккәлрәк, кыюрак һәм уңышларга ирешәчән балалардыр, бәлки. Әмма дә ләкин бары ул сезнең тәрбия бит. Без кыюсыз булганбыз. Менә әле аңлыйбыз шул вакытта. Без кыюсызрак, ә болар үзләренең максатларына ирешә торган кешеләр. Айрат әфәнде, икенче килен барлыкка килә, икенче кыз, өченче кыз була инде, әгәр дә Ришатның абыйсының иптәшенә дә сез кызым дип дәшсәгез. Ничегрәк кабул иттегез гомумән Алияне Ришатның тормышында? Бик, нәрсә дип әйтәм, бик яхшы дигән дисәм дә инде ни, уже инде ул сөйләсәң сүз. Кызыбыз Әйе, кыз инде электән үк почти бергә бит инде Ришат белән концертлардан кайта ди бит инде. Шул ниләрне көтә торыйк. Шушы Анда 8 ел дәверендә очрашканнар бит. Әйе, бәй очрашты ул. 8 ел дәверендә ул шул безнең өйдә булды дигән күк, ул как үзебезнең кызыбыз күк инде үз кыз. Шуңа күрә инде монда уже әйтәсе сүзебез юк. Радик Юльякшин, Элвин Грей шундый мега хит җырын башкара, дуслар. Яз, яз, яз килә. Ришат, Амалия Тухватуллинаның туй тантанасы, дуслар. Кызганнан кыза бара, мондагы матур күңелле мөхитне әйтеп бетереп кенә булмый. Яшь кызларның йөрәкләре шәрберәк тибә-тибә. Саумысыз, хәерле кичләр. Менә Элвин Грей үзенең тормыш иптәше Инзилә белән беренчедән бәйрәм белән сезне. Бу безнең уртак бәйрәм. Сез дә озак көткәнсездер Ришатның өйләнүен, әйе бит? Наконец-то. Ниһаять. Әйбәт эстафетаны яхшы тапшырдыгыз сез, әйме? Сездән соң бер бит инде без чират буенча барсак. Ничә ел булды сезгә хәзер? Ике? Бер? Әйе. Сентябрьдә 2 ел була. Хәзер сезнең инде А. Бәхетлеләр вакытны белми ди инде ул. Шуңа күрә, Радик, син димәк, чынлап та бәхетле. Бәхетлесеңме син, Инзилә белән? Инзиләнең үзенә карап әйтә. Конечно, вообще бәхетле. Вообще рәхәт. Всем советую. Менә бит. Да. Менә нинди киңәшләр әйбер. Уверен, что Ришат рәхәтләнеп яшәячәк. Чөнки чынлап та рәхәт улай яшәү. Ә менә Радик әйтә әле, ә өйләнгәнчегә тиклем нәрсәсе шул хәтле кыен иде соң аның? Ну, ну как кыен? Кыен булды, кыен булды. Ялгызлык бит инде ул, әйеме? Әйе. Абай зато бергә, ашарга бергә, ю, әйберләр юган. Чип-чиста, бөтен әйбер Ну, бар. зато мин хәзер, когда этот выхожу, уянганда минем весь әйберләрем чип-чиста. Вау. Барысы да җыйган. Чемодан җыясы юк. Бөтен нигә мин отвечать итәм. Димәк, бөтен нәрсә чиста, пөхтә, ашарга пешерелгән. Шуның өчен генә өйләнәләр микәнни, Инзилә? Менә белмәйм шуны. Менә шул ир-атлар аймы. Гомер буена аларын тәрбияләргә кирәк. Сыйпарга, сыпырырга, бөтен артларыннан җыештырырга, әзерләргә. Инзилә, син нинди киңәшләр бирер идең Валиягә? Гаилә тормышында нәрсәгә әзер булырга кирәк? Көтелмәгән хәлләргә, мәсәлән. Терпение. Ну, Ришат тоже инде аның фанаткалары күп, наверное, монда түземлек, сабырлык, бик бирешмәскә, үзеңне кулда тотып, кулга кул тотышып барырга. Главное, гел сөйләшергә бер-берегез белән. Вот. Шулай, наверное, ул бәхет тормышы шулай төзеләдер инде. Главное, сөйләшергә. Теге үпкәләп, комнатага кереп китмәскә, да, монда булды, монда ук бетсен ул. Менә шулай. Нәрсәдер ошамады икән, шул ук мизгелдә кара-каршы утырып сөйләшергә кирәк, әй бит? Гаилә белән өйдә көтеп утырасың да инде хә. Ирләребезне. Сен сойерсеннәр инде, фанаткалар белән сак булсыннар, шулай бит, Инзилә? Әй, әй, Аллага шөкер, шулай гына булсын. Гомумән, фанаткалар белән көрәшергә, менә ничектер игътибар итмәскә аларның язуларына авыр биреләме бу? Ну, вакыт белән уже өйрәнәсең, уже как-то. Ай, ладно, мәйтәм, монда елмаеп куям. Тегендә мәйтәм, Радик, кара әле, мәйтәм, бик кызык язганнар. Өйрәнә. Яхшылап та ул көнләшмәй, минем эшемне белеп, белеп, аңлап, шуның өчен мин бик шатмын. Һәм инде минем уйлавымча, Алия тоже шундый сфераннан гастрольдә аңлай бит инде нәрсә икәнен. Һәм инде как раз ике ел артист. Улар вообще бер-берен аңлайлар. Но безнең менә Инзилә, вот, например, ул өйдә. Ни өчен өйдә? Потому что Инзилә өйдә булганда, мин эш белән гастрольгә барганда, ну, кайтканда һагынып кайтам зато. Һагынып, һагынып. Ә мин ял итәм ул киткәндә. Мәйтәм, все, ашау әзерлисе юк, җыештырасы юк. Мәйтәм, все, минем отпуск. Ә бит чынлап та ул гаилә тормышы гел шундый матур гына барсын өчен бераз гына аерылып торулар алар бик файдага. Бик файдага. Хатын-кыз ял итә. Үзен Алия белән Ришат отдельно гастрольдә йөргә тиешләр. Ришат Алия. әйтте, все, йөрми Алия. А, или, о, вообще молодец. Давай тоже что-нибудь Хәерле кичләр, кунаклар, барчагызга да. Исәннәрмесез? Менә болай иттереп теге тен тен тири тири. Ничек? Ладно, все понял. Айрат, бу теге шуткаларың уже не актуальны. Син аны өч тапкыр концертта әйттең инде. Хәерле кичләр барчагызга да, кунаклар, исәннәрмесез? Әйдәгез, кул чабыйк бер-беребезгә. Алия, 2 минут вакыт бар, сәлам. Не-не-не, у меня сейчас Хәлләр яхшымы? Әйбәт, әйбәт. Ярар. Менә шулай, дуслар, һәр минутта туйның шул хәтле эчтәлекле, мәгънәле. Яшьләрнең бер минут ял итәргә дә вакытлары юк, чөнки аларны котларга дип күпме артист килгән, җырларын бүләк итәләр, күпме сюрпризлар эшлиләр. Шуңа күрә, дуслар, монда бик күп шәп, күңелле мөхит, тантана. Әйдә, киттек янәдән тагын бергәләп. Башка кирәк түгел, синең янда күңел, шуны икәнен әйтә белгән. Миңа дигән бар син, миңа дигән бар син, җанымда әллә син бар. Миңа дигән бар син, миңа дигән бар син, җанымда әллә син бар янымда. Без бу туйга, бу кешеләр арасына эләгүебез белән бәхетле дип саныйбыз. Һәрберсенә чакырган кешеләргә дә, бәйрәмне оештырган кешеләргә дә рәхмәт әйтәбез. Без дә бу турыга килергә җыенып йөрдек һәм минем балаларым белән дуслар алар, Ришатлар. Һәм Ришатның үзен дә, Ришатның теге Алияне дә берничә ел беләбез һәм аларның өйләнешүләрен без бик шат. Без бик шат. Алар шушы икесен дә мин пар сандугачлар кебек күрәм. Бик матур җырлыйлар сәхнәләрдә, аларның концертларына һәрвакыт барабыз. Ансы гына да түгел. Мин аларның хәйрия концертларына йөрибез без гаилә белән. Ул Башкортстанда Карабогай авылында ул, аның янында ул зур зур мәйдан, Сабантуй мәйданыннан да зур ул. Ул андагы концертны халыкны күрсәң, анда инде менә тыгызлап, тыгызлап тутырган кебек инде. Анда утыралар әле, без шунда утыра. Әгәр чыгарга кирәк булса, шуна кышка шуннан нитеп барасың инде кырга. Әле анда бер ил чигеннән дә үтеп булмас, нык бер 8 рәт әле халык арасына алар басып карыйлар. Шуның кадәр эчкерсез кабул итәләр аны. Шуның кадәр яраталар. Алар бик матур итеп яшәсеннәр иде. Гомерләре бәхетле булсын, бәхетләре гомерле булсын. Үзе милләт сандугачы булып, менә по принципу коммунизма, әйме? Ничек телиләр, шуның кадәр иттереп озак еллар буе ил күләмендә, дөнья күләмендә милләт сандугачы булып сайрап йөрсеннәр иде. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен алып бара һәм инде без Ришат Тухватуллин һәм инде Алия Карачурина бүгенге көннән башлап Тухватуллиннар гаиләсенең матур бәйрәменнән сезгә инде эксклюзив кадрларны күрсәтүне дәвам итәбез. Сезнең каршыгызда шулай ук күпләрегез таныгандыр. Әйе, ул озын-озак еллар дәверендә Ришат Тухватуллин төркемендә эшләп алып барды. Рөстәм Гатауллин һәм аның тормыш иптәше Әлфия. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Исәнмесез. Саумысыз. Рөстәм, сер итеп кенә сөйлә әле безгә. Син кайчан беренче тапкыр сиздең Ришат белән Алия арасында мәхәббәт булганын? Һәм ничек алар, менә ничек сизелә иде ул? Ничек сизелә дип инде бер-ике елдан соң, наверное. Бергә эшли башлаганнан соң 2 ел үткәчме? Әйе, шул тирәрәк инде. Ну, мөнәсәбәтләр ничектер теге якынрак, теге башкалардан аерымрак дип әйтим инде. Ну, нык сизелми инде. Әмма дә ләкин бераз теге задатки были дигәндә инде. Ә менә алар сиздерүдән куркалар име? Әллә инде менә ничектер курыкмыйча рәхәтләнеп ничек аралашасылар килә, шулай аралашалар. Төркемнән җыйдылармы алар бу үзләренең хисләрен? Аны аңлатып та булмый. Вот как обычно происходит, допустим, менә мин хәзер ничек с любым разговариваю, менә шундый ук хәлдә. Аны аерып нитеп теге, ну, невозможно было. Шундый обычно. Рөстәм, дөресме ул? Алар менә бераз гына йөреп тә алганнар, аннан соң бераз аерылышып та торганнар, аннан тагын кавышканнар. Сез боларны күзәттегезме? Е, күзәтеп тормадык, аларын күрсәтмәделәр. Үзләре генә беләләр аларын. Ярый. Сез инде бу яшь гаиләгә нинди теләкләр һәм нинди киңәшләр бирер идегез? Нинди киңәшләр? Әйдә, Әлфияне дә тыңлап китик әле. Котлыйсыбыз килә, чын күңелдән туй көннәре белән. Бәхетле булсыннар. Без алар өчен бик шатбыз, вообще прям. Молодцы. Дорогие молодожены, артисты, поздравляю вас со свадьбой, желаем счастья, долголетия, благополучия, будьте счастливы. Без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез, сезнең өчен хезмәт итәбез. Рәхмәт сезгә. Менә шулай хезмәт итәләр сезнең өчен. Бәхетле булыгыз. Аяз күкләр теләр. кебек, кызым гөлем үсәр. Бер хәсрәтсез җырлап үскән бала чагым, Куенымнан очар чакны уйлап янам. Ак чәчәктәй булсын иде язмышкаем, Актан гына юллар телим сиңа, балам. Очар чагың җитәр, җитәр, китәр чакларым, Сине көтә әтиле якларым. Менә шулай, дуслар, шундый күңелләргә үтеп керерлек мизгелләр булды туй тантанасында. Әтисе белән биде әлегесе мизгелләрдә безнең Алия һәм инде Раяз Фасыйхов матур итеп үзенең кызлар турындагы җырын башкарды. Һәм менә карагыз, дусларым. Something in your eyes was so inviting. Something in your smile was so exciting. Something in my heart. Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Һәм мин сезгә әйткән идем бит инде, бездә генә бары тик эксклюзив кадрлар дип. Сезнең каршыгызда Ришат Төхвәтуллинның бер туган сеңлесе Айгөл һәм инде бер туган абыйсы Ринат. Сезнең белән ниһаять танышырга шундый бәхет татыды. Хәерле кичләр беренчедән сезгә. Хәерле кич. Саумсыз. Сез бүген чиксез бәхетле инде, әйме? Шулай үзегез дәвам итегез. Ни өчен бәхетле сез бүген? Әлбәттә, әлбәттә бәхетле, чөнки менә безнең абый да гаиләле, мин дә гаиләле. И теге наконец-то абый да шул теге гаилә булуның бәхетен тоярга вакыты җитте. Наконец-то. Ул вакытны сез дә бик шулай зарыгып көттегезме? Кайчан өйләнешерләр микән дип? Көттек, ләкин без теге нитмәдек теге. Ай, ашыктырмадык. Всему свое время. Абый кеше Ринат ниндидер киңәшләр бирде микән? Брат, давай инде, яшең бара бит дип, гаилә корырга кирәк дип. Кыз да 30-да дип. Без инде күргән иткән саен, шунда сөйләшкән саен инде аңа әйтеп тордык инде. Апаем, энем, тизрәк вакытың уза, тегеләй болай. Ну, ул Ришат үзенчәлекле, үз акылы белән уйлап, нитеп, безгә шушы көннәрдә инде кайтып әйткәч, әти-әни, абый, апаем, без предложение ясадым, өйләнәм дигәч инде без бик шат идек. Айгөл, менә син бит инде, әйме, ике ир бала, ике туган арасында үскән бер кыз буларак, әйме, бердәнбер кыз буларак, Алия белән гомумән Ришат мөнәсәбәтләр коргач, әйме, бәлки Алия сезгә кунакка да кайта башлагач, көнчелек хисләре уянмадымы? Уянмады, чөнки без Алия белән күптән инде теге ни генә түгел, менә Ришат абыйның йөргән кызы гына түгел, ә ул минем үземнең дә дусым иде. Шуңа теге миңа теге апа, апа буларак теге гаиләгә апа кайткан кебегрәк булды. Беренче кайтудан ук шундый хисләр тойдыңмыни? Беренчедән үк булмаса да инде. Беренчедән. Ну, әйе, Алияне нык якын күрәм әле. Субханалла, күзләр тимәсен димен инде. Сез гомумән менә гаиләләрегез, сез ике гаиләле туган бит инде, әйме? Еш аралашасызмы? Кунакларга бер-берегезгә йөрисезме? Еш, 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 обязательно. Без инде возможность булган саен инде, Казанга килгән саен инде без иң беренче инде Ришатка, Айгүлгә шушылай иттереп хәлләрен белеп, бер-беребез белән очрашып, шулай иттереп бер-беребезне аралашып, шулай иттереп яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Без дә авылга кайткан саен Ринат абый, әниләр. Ринат, әйтегез әле, сез иң олы абый буларак бит инде, әйме? Тыңлыйлармы апайларыгыз? Айгөл тынычрак, акыллырак, тыңлаучанракмы, әллә инде Ришатмы? Ну, тәрбия яклап әйткәндә инде без алар инде икесе дә әйбәтләр, акыллылар. Безнең инде есть на кого равняться. Әти-әниләр, Аллага шөкер, авыл өстендә, авыл Карамалы Гобәй авылының йөзек кашы булган кешеләре. Шул сүз әйтмәле түгел. Рәхмәт, әйбәт, әйбәт. Иначе никак. Бездә иначе никак. Бездә иначе никак. Ришатның кеме буласыз? Мин Ришатның дусты булам. Без Пермь крае Барда районыннан Ришатның җан дуслары дип тә әйтә алам. Без инде бер 10 ел бергә, без сыналган, без шулай Аллага мең шөкер бергә дуслашабыз, аралашабыз. Шулай һәрвакыт бер-беребезгә ярдәм итеп, шулай исән-сау, Аллага мең шөкер бергә яшәп ятабыз менә шулай. Субханалла, дуслыгыгыз инде хәзер Ришат гаиләле булгач та дәвам итсен дигән теләктә каласыбыз килә. Без дә шулай дип торабыз әле, менә шулай булсын иде. Шулай Алла бирсә, гаиләләр белән аралашып, шулай исән-сау бергә-бергә яшәргә булсын. Ришат бит инде ул, Ришат турында бер ике сүз әйтәсе килә. Ул инде менә чыннан да Башкортстанның һәм Татарстанның халык, Рәсәйнең халык Тукай премиясе лауреаты булырга теләүче безнең дустыбыз. Ул шулай булачак та, моңа күп күп вакыт кирәкми. 3-4 елдан Алла бирсә, бу безнең Ришат шушы Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты булачак. Чөнки нигә дип әйтсәгез, мондый тавыш, уникаль тавыш бер кемдә дә юк. Чыннан да татар, мин һәрвакыт әйтәм, кем булырга кирәк бу бу дөньяда сине, бу татар милләтендә, бу дөньяда сине кем белсеннәр өчен дип әйме? Әлбәттә, Ришат Тухватуллин булырга кирәк. Менә шулай җырлап, шулай Алла бирсә, иҗат чишмәсе бер кайчан саекмасын, шулай татар дөньясын, татар милләтен сөендереп, исән-сау яшәргә насыйплар булсын дип әйтте ди берәү. Ришат, следующая песня, теперь эта песня тебе вообще не подходит. Следующая, которую я буду петь, песня, потому что называется «Пошел налево». Да, до этого может... Ау? Ну, теперь ты можешь только слушать, как будут петь холостые. Песня о том, куда нельзя ходить. Ну, от чистого сердца еще раз, друзья, давайте поздравим прекрасную пару. Ришат, и еще, я помню, у нас на свадьбе ты поймал букет, поймал, да? Да, и наконец-то это свершилось. Я представляю, как многие этого ждали, как ваши родители этого ждали, как ваши родные и близкие ждали. И наконец-то этот день настал. О. До этого я поймал, наверное, штук 7 повязок, но ни одна не сработала. Вот эту неделю твоя сработала. Вот, поэтому у нас всегда работает, все работает. Вот, песня «Пошел на Элио». Поехали, Элио. Пошел налево. Ришат, тебе нельзя, нельзя туда. Пошел налево, опять пошел налево. Друзья, голоса тяжелее вместе. Ну вот приехал я поздно ночью по работе, Ришат. Город Сочи, песок горячий. Очень-очень приятно. Между прочим, я иду за с тобою, на том крае, пролюбил, вспоминая о том, ждет меня на и пошел налево, опять пошел налево. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Алиянең бер туган абыйсы һәм аның тормыш иптәше. Хәерле кичләр, котлыйбыз сезне бәйрәмегез белән. Рәхмәт, зур рәхмәтләр. Рәхмәт. Абый кеше буларак сез бит инде Алияне нык итеп яраткансыздыр, әйме? Аның гаиләсе, киләчәктә тормыш иптәше яхшы кеше булса дип теләгәнсездер. Сезнең бөтен өметләрегезне акладымы Ришат? Аклар кебекме киләчәктә дә? Ришат кебек кешене без бик озак көткән идек. Мин аны күргәнгә, минем зур абый кебек дип күрәм. Шуңарга Алия өчен курыкмыйм и бик шатмын аның өчен. Сез җиңгәчәй буларак нинди сүзләр, теләкләр җиткерер идегез бүген Алиягә? Любви, взаимопонимания, уюта, чтобы они всегда шли рука об руку, прислушивались друг к другу. Ришат действительно стал с первого дня очень таким близким, родным, потому что он очень такой простой человек, как все мы, и поэтому так очень по-родному все сразу стало. Поэтому желаю им самое главное счастье, быть вместе, любить друг друга. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә әйтәм, туйга 180 кешегә якын кунак чакырылган һәм алар безнең Россиянең төрле төбәкләренә һәм инде шулай ук безнең баш калабыз Мәскәүдән килгән безнең кунакларыбыз. Хәерле кичләр сезгә, Рәсимә ханым. Сәламәтсез, сәламәтсез. Хәерле кичләр. Сездә дә бүген бәйрәм рухы тантана итәдер инде, әйеме? Бәйрәм, бик зур бәйрәм. Әйе, сезнең инде әйтәсе килә, татар башкорт эстрадасының Мәскәү каласында концертларын оештыручылар буларак, әйеме? Сез дә озак көткәнсездер бу вакыйганы, Рәсимә ханым, шулай бит? Күзәттегезме аларны йөргәндә? Сез сизендегезме аларның бергә булганлыкларын? Да, сиздек, сизеп тордык. Сиздек, сиздек. Концертларга килгәндә, багабыз диде. Әйе. Пар килгәннәр инде. Һәм менә сез бит инде ничә ел бергә хәзер матур итеп тормыш көтәсез? 41. 41. 41 ел бергә матур тормыш көткән гаилә, яшь гаиләгә бүген нинди киңәшләр бирер иде икән? Ну, бергә исән сау торсыннар, мәхәббәт үзләренә, күп кенә балачак йортларында, әни-әниләрен, әтиләрен онытмасыннар. Вот шундый теләк инде безгә. Урыста инде бер-бересен, бер-бересен сакласыннар, доверяют друг другу. Это очень важный момент. Ценят друг друга, берегут свою любовь, свое чувство, неважно на какие. Ну и пусть будут счастливы в любом проявлении этого слова. Алия Карачурны яраткан җырчысы һәм яраткан җыры Ислам Калимуллин әле биредә котлый безнең яшьләребезне. Үзегез күзәтеп китегез әле, дусларым. Сезгә бары тик мәхәббәт телим, ак бәхетләр телим. Шулай бер-берегезне саклап, бәхетле, мул тормышта яшәгез. Яме, бик зур рәхмәт. Мин бу бәйрәмнең кечкенә генә бер өлеше булганга чиксез шатмын. Менә бу бәйрәмнәр сезгә. Ришат абый, котлыйм. Ислам Калимуллин. Хөрмәтле безнең Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыру тамашачылары, Ришат Тухватуллин һәм Алия Карачуринның, ә дөресрәге инде Тухватуллиннар гаиләсенең матур туган көн бәйрәмендә аларны укытучылары да котларга дип ашкынып килгәннәр. Биредә безнең Ришат Тухватуллинның укытучылары, әйдәгез әле без аларга да хәзер сүзне бирик әле. Ниндирәк иде икән ул Ришат? Уку елларын бераз гына искә алып һәм теләкләрен дә бергә тыңлап китик әле. Рәхим итегез. Ришат, когда поступил к нам в колледж, было сразу понятно, что он немножко не совсем обычный ребенок. Он, во-первых, с собой привез баян, он с собой привез синтезатор и стал, значит, все это показывать, играть. Но это на прослушивание. Вроде экзамены, все он сдал, поступил. Значит, 1 сентября мы все собрались, 10 часов начала. Ришата нет. Ну, мы думаем, ну, наверное, такой талантливый ребенок, конечно, не стал, наверное, поступать. Решил, наверное, куда-нибудь в другое место уехать. А оказалось всего-навсего, что решил его друг над ним подшутить. Он перевел часы на 6 утра. Он пришел, все закрыто, ничего нет. Потом пошел домой, естественно, уснул и опоздал, чтобы прийти на начало занятий. Вот такой интересный казус был с Ришатом. Ну, что хочу сказать. Ришат очень трудолюбивый, очень такой пытливый. Очень много ему было все интересно. Он старался очень многое постичь. Он все время спрашивал, а у меня получается? А у меня получается? То есть скажешь, да, получается, все, такой довольный, счастливый уходит. Через некоторое время опять в класс заходит, говорит, пожалуйста, извините, я позицию потерял. Я говорю, ее потерять нельзя. Нет, я ее потерял. Вот такие вот моменты были. Спасибо вам, спасибо за воспоминания. А вы что хотели бы добавить? Я хочу сказать, что у Ришата всегда была очень сильная его черта – это чувство юмора. Вот. И просто не каждый педагог может это понять. Ему кажется, что ну, что-то мальчик как бы себя ведет не очень прилично, может быть. А у него на самом деле просто была такая натура. И за это он очень часто как бы получал от Галии Закировны. Вот. Были моменты, когда вот просто его это чувство юмора подводило. И тогда открывалась дверь, вылетал Ришат, дверь закрывалась. Вот. И сейчас очень долго Ришат на многих концертах вспоминал именно этот случай, когда вот Галия Закировна проявляла строгость, хотя он, в принципе, и не виноват был. Вот. Ну, такое недопонимание легкое было. Ну, а я еще хочу сказать, что Ришат не тот человек, которому все дается легко. Когда на него посмотришь, да, красавчик, да, поет, любимчик, но на самом деле он себя просто слепил. С самого детства вот у него была какая-то мечта, и он постепенно шел к ней. Поэтому огромное уважение к нему испытываю, вот только потому, что он сам смог добиться этих высот. Хөрмәтле дуслар, менә инде соң булса да, уң булсын дип Әбри Хәбриев тә чәчәк гөлләмәләре белән котларга килеп җитешкән. Син дә шундый шатмы бүгенге туйга? Мин әле Балтач районында Яшьләр көнендә катнашып, туп-туры менә юлда нинди чәчәк кибете бар, шуннан 23 роза эләктереп, 23 июньнең 23 елның 23 июне бит инде. Шуңа күрә теге символик рәвештә булсын дип, очып килеп җиттем монда. Бәйрәмнең ахырына булса да эләгим дип. Әйе. Бөтенесе бит инде менә ниһаять өйләнештеләр, ниһаять өйләнештеләр, көттек бу көнне диләр. Синдә дә шундый хисләрме? Әй, әллә нәрсә көтмәдем лә. Мин аларның барыбер өйләнешәчәкләрен беләм инде. Кайчан да булса. Әйе. Бары тик бәхетле яшәсеннәр. Самый главный, иң мөһиме менә бу көн килеп җитте. Шушыны матур итеп гөрләтеп уздырырга насыйп булсын һәм инде киләчәктә бер-берсен тыңлап, бер-берсен санлап, кеше сүзенә игътибар итмичә матур итеп яшәсеннәр. Амин, амин, амин шулай. Рәхмәт сиңа. Миләүшә ханым, гадәттә бит инде кызлар әниләре белән сердәшче булалар, әйме? Ә Алия беренче тапкыр Ришатка гашыйк булганын сезнең белән уртаклаштымы? Уртаклашты, уртак. Кайчанрак булды ул? Монсы инде хәтердә түгел, шул группага кереп бер ел йөргән булдым икән инде җырлап. Шунда аны әйткән, гашыйк булганын әйткән шунда. Аның Ришатка кияүгә чыгасына бер ни кызык дисәм дә бер хәл булды. Контактларның башланган вакыты, контактта бит инде Ришат Тухватуллин чыкты, аның тыңлашы сандугач җырын тыңлыйбыз бит инде шуннан. И контактта Алия, мама ди, Ришатка ди подписаться итәргә ниттем ди, кара әле ди, мине кушмый үзенә ди. И шуннан мин теге менә уйламыйча әйтмеш, "Эй, кызым, ирең булып куяр әле" дидем. Уйламыйча да. Уйламыйча да. Әй, шуннан Оля әйтә, кит инде мама ди. Менә Ходайдан бер ни булган инде ул. Ходай әй знак дибез, әй шундый булган менә. Шушындый менә амин дигәненә туры килде, кияүебез булды. Әле ул аны Оля үзе оныткан, мин аңа никах Ришат кул сорап килгәч, сөйләдем. Икесенең дә Оля әйтә, мама, мин вообще онытканмын ди. Шундый хәл булды менә. Элек үк әйтеп куйган Ходай. Икесенең бергә буласын. Кода кодагылар белән бүгенге көндә мөнәсәбәтләр ничек соң? Җиңелме аралашу? Әйбәт, җиңел, җиңел. Алар да простой, әйбәт кешеләр. Әйе, нәкъ безнең кебек кешеләр, аермасы юк. Безнең кебек гади. Авыл кешеләре. Ярый, мин инде телим сезнең балаларыгыз да бәхетле яшәсен. Һәм инде кода-кодагыйлар белән дә һәрвакыт матур итеп аралашып, араларыгызга чит сүзләр кертмичә, матур, яхшы, ихлас мөнәсәбәтләрне саклап яшәвегезне теләп калам. Валиянең әтисе һәм әнисе булды. Плодовитости. Бәхетле булсыннар. Здоровья. Детей побольше. Взаимопонимание. Больше детей. Здоровых и счастливых детей. Счастья побольше. Поздравляем! Поздравляем! Бергәләшеп, тулы матур гаиләләре белән Абитовлар гаиләсе дә шулай ук ашкынып котларга безнең яшьләребезне килеп җиткән. Хәерле кичләр, яшьләргә нәрсәләр телибез? Исәнмесез? Исәнмесез. Яшьләргә нәрсә телик инде? Исәнлек, саулык иң беренчедән инде. Аннан соң инде мәхәббәт, гаиләләрендә һәрвакыт хөрмәт булсын, бер-берсен яратып яшәсеннәр, сәхнәдә балкып торсыннар. Бер-берсен яратып, дус мөнәсәбәттә, хөрмәт итеп, әти-әниләрен яратып яшәсеннәр. Рәхмәт. Күп-күп үзләре кебек матур балалар тапсыннар. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Следующий он женится, следующий он женится. У него на свадьбе невесту ищет мне. Поаплодируем давайте все вместе сейчас вас. Каршыгызда, хөрмәтле дуслар, шулай ук Ришат Тухватуллин һәм Алия Карачуринның, инде хәзер Тухватуллиннар гаиләсенең гаилә дуслары, күршеләре, Марат Галимов һәм аның тормыш иптәше Ленара, әле Ленара бүгенге туй тантанасының оештыручысы да икән. Менә нинди серләр ачылды, нинди теләкләр, нинди үгет-нәсихәтләр яшьләргә бүгенгесе көндә. Марат, сездән. Минем теләк бер генә, акышлар кебек мәхәббәтләр тугры булсын, акышлар кебек бер-берсен яратып, тормышларын матур-матур иттереп алып барсыннар. Амин, шулай булсын. Ленара, сез оештыручы буларак инде минем шундый сорау бирәсем килә сезгә. Ришат бик таләпчән, диләр, әйме? Алия әйтте, хәзер мин дә шундыйга әйләндем, ди. Ничек булды сезгә бу пар белән эшләү? Кем белән яшисең, шуңа иярәсең инде. Эшләү бик авыр булды, потому что мин хатынны 2 ай күрмәдем вообще. Мин үземнең туйда шул кадәр кайгырмадым. Менә аларның туенда кебек, Аллага шөкер, амин. Субханалла, бик әйбәт үтте. Матур яшәсеннәр, бәхетле яшәсеннәр. Амин, шулай булсын. Бәхетле булыгыз! Дуслар, әйттем бит, сюрпризларга бик бай, көтелмәгән мизгелләргә дә шулай бик бай безнең бүгенге туй тантанасы дип һәм карагыз, карагыз әле, Алия ничек итеп киенгән, үзгәргән, башка Алия булган. Вау! Хәзер бию буладыр, әйме? I'm begging you not to go. Call your name 2, 3 times in a row. Such a funny thing. пожелать, чтобы они всегда любили друг друга, уступали друг другу. Я очень рада, что сегодня состоялся такой прекрасный союз. Я им желаю только счастья, успехов и, конечно, дальнейших восхождений на гору искусства Олимп. Молодцы. Ришат, Алия, без сезне тәбриклибез. Без сезне яратабыз. Сезнең чын күңелдән безнең семьядан иң изге теләкләр. Бәйрәм белән. А я хочу сказать, что построить семью так же, как построить дом, это как бы процесс бесконечный. Нельзя сказать, что все точно, у нас все готово, у нас все получилось. То есть это на какой бы стадии завершения дом не был, всегда есть что подправить. То же самое в семье. Поэтому я думаю, что они это все хорошо понимают, потому что они два таких молодых, красивых, но очень мудрых человека. Поэтому у них все получится. Браво! Браво! Хөрмәтле дуслар, һәрбер туйда да буш йөрәкләре әлегә тиклем буш булган кызларның иң көтеп алган мизгеле. Әйе, ул инде безнең кәләшебез ыргыткан гөлләмәне тоту мизгеле. Букет невесты дип атала. Ниһаять, Ришат белән Алиянең туенда да бу мизгелләр якынлашты. Менә җыеналар барлык безнең әле кияүгә чыкмаган кызларыбыз һәм кем отыр икән, барысын да күзәтеп китербез. Шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз. 1, 2, 3! Нет, стоп, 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 стоп. Можно посмотреть на букет, пожалуйста? Даже, Она щелкнула. даже ваше платье древнего римского человека не помогло вам вообще нисколечко. Жанра, как вас зовут, если вы различаете? Регина. Ой, вы счастливы? А, вообще верите в такие приметы, нет? Да, да, да. А как думаете, вот есть такая примета еще одна, когда ловишь букет и два цветка вот вниз смотрят. Что это значит? К счастью. Молодец, правильно. Ниһаять инде туй тантанасының иң күңелле, иң баллы, иң татлы мизгеле якынлашты. Ул инде әлбәттә яшьләрнең матур, тәмле тортлары чыкты. Һәм инде әйтәсе килә, Ришат белән Алиянең дә бер үк кенәсе гаилә тормышының һәрбер көне шушы тортлары кебек матур булсын, баллы булсын һәм тәмле булсын. Высоко, далеко, небе звездам так легко. Хөрмәтле тамашачылар, Ришат һәм Алиянең туе шундый матур сюрпризлар, көтелмәгән мизгелләр белән үрелеп бара. Әлегесе мизгелдә Ришат белән Алиянең премьера матур дуэт җырлары яңгырый. Искиткеч матурлык, хозурлык монда. Әлбәттә, инде бүген Ришат Тухватуллин һәм Алиянең туйларын безнең иң текә алып баручылар алып барды. Алар инде безнең Татарстан атказанган артисты Гөлназ Сафарова һәм шулай Татарстан атказанган артисты булырга хыялланучы Айрат Ильясов. Ничек сезгә бүгенге мөхит? Менә бит сез чынлап та күп яшьләрне өйләндергән кешеләр, бергә шушылай матур тандемда туй алып барган оста алып баручыларыбыз безнең, әйме? Бүгенге мөхит менән алып бару процессы аерылдымы башка туй алып барулардан? Юк, без һәрбер туйда да теге ничек эшлибез, чын күңелдән бирелеп эшлибез. Бүген дә нәкъ шулай эшләргә тырыштык. Ләкин бүген, белмим, сиңа ничек, Айрат, ничек булгандыр, миңа эшләве җиңелрәк иде. Чөнки, ну, үзебезнекеләр арасында дип әйтик, әйе, үзебезнекеләр арасында без аларны беләбез барысын да, холыкларын да, аларның нинди эмоциональ кеше икәнлекләрен күреп тордыгыз бит, әйеме? Туйның башыннан теге исәнмесез диюгә алар шундый, движуха белән, энергия белән башладылар. Чөнки алар сәхнә кешеләре, алар беләләр, алар, алар икенче төрле. Бөтенесе дә, бөтен кунаклар да искиткеч ие бүген. Айрат, сез арымадыгызмы? Гөлназдан арыдым, но болай юк, туйдан юк. Яра, яра, шучу, шучу. Дөресен генә әйткәндә, иң яраткан алып баручыларның берсе ул минем тандемда эшләүче, ул Гөлназ. Чөнки рәхәт бер-беребезне аңлыйбыз. Иң беренче эшли башлаганда без бер-беребезне аңламый идек, ләкин менә төрле телләр әйе, әйе, берничә ел дәверендә бергә эшләгәч инде җайлы. Кем була дигәч, Гөлназ була дисәләр, рәхәт. Гөлназ миңа үзе дә шулай ди. Айрат, син була дигәч, миңа рәхәт ди. Син бүген Ришат белән Алияне мактарга тиеш. Вот, ул Хәзер без аңа, әйе, әйе, без хәзер аларга. Шунда да кысылмасаң! Менә шулай кысыла ул гел, короче, минем әйткән сүзгә. Булды, булды. Ул төзәтеп кенә җибәрә бит инде, юнәлтеп кенә җибәрә бит инде Айрат. Не надо мне, не надо. Әйе, яшьләргә бүген сезнең бит инде икегезнең дә гаиләләрегез бар, бераз гына тәҗрибәгез бар, әйме? Шул тәҗрибәдән чыгып, сез бүгенге яшь гаиләгә нинди теләкләр җиткерер идегез? Айрат башласын. Мин, мин, мин Салат абый белән солидарен, мин сезгә теләк телисем килми. Аларга вообще персональ бернинди үзләре ничек белә, теләк нинди генә булырга мөмкин. Бергә булсыннар, әти-әниләре яннарында булсыннар, үзләре әти-әниләре янында булсыннар. Менә бергә шундый бердәм гаилә булсыннар. Менә шундый теләкләр. Аннары болай әйтегез, тегеләй әйтегез дигән теләкне минем беркайчан әйткәнем дә юк, әйтәсем дә килми. Дөрес, менә мин Айрат белән дә килешәм. Мин чынлап та нидер пунктлар бер бер гаиләгә туры килгән кагыйдәләр икенче гаиләгә туры килмәскә мөмкин. Шуңа күрә кирәкми менә шулай эшләргә тиеш дигән сүзләр. Әгәр дә күңелеңне тоеп яшәсәң, менә әйме күңелең кушканча шулай бит, теге кайфовать итеп дип әйтәбез, рәхәт табып, тәм табып һәрбер көннән. Менә шулай яшәгәндә генә гаилә булып, матур булып яшәргә була. Менә шулай бу теләкләрне, бу сүзләрне сез ишетерсез, карап утырырсыз һәм күңелегезгә сеңдерерсез. Төхвәтуллиннар, котлыйбыз сезне! Киттекме биергә? Котлыйбыз! Котлыйбыз! Хөрмәтле дуслар, Ришат Тухватуллинны һәм Алияне, әлбәттә, саумысыз, саумыз котларга дип Дубайдан тиклем килеп җиткәннәр бит. Менә нинди тугры дуслык. Ничек сезгә бүгенгесе бәйрәм? Бәйрәм вообще шикарно, уникально, шедеврально, замечательно. Все было супер, огромное спасибо. Что пожелаете нашим молодоженам напоследок? Успехов, удачи, процветания, всего самого наилучшего. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Ну и самое главное, успехов и толерантности. Я желаю мира, тепла, Алия, Ришат, уюта вашему дому. Всегда смотрите на друг друга с любовью, в одном направлении. Берегите друг друга, цените, любите и уважайте. Ниһаять, алар өйләнештеләр һәм ниһаять без аларны бүген тоттык. Менә шушы мизгелләрдә, дуслар, Ришат, Алия, сезне инде бөтен котлауларга кушылып, тиз генә котлап кына үтәсе килә. Барсы да сез теләгәннән дә яхшырак булсын, имин, бәрәкәтле, мул тормышлар сезгә. Һәм инде менә туй әзерлекләре, бик күп мәшәкатьләр күренеп тора. Нинди дәрәҗәдә, нинди сыйфат монда просто космический, бомбический туй булды, әйме, кыскача гына әйткәндә. Әйтәләр бит инде, әзерләнәсең озак, көтәсең күпме дип, әйме, ә бер мизгелдә үтә дә китә, үзең дә сизми каласың. Менә туйның ахыры сездә нинди хисләр? Ну, чыннан да зур рәхмәт бөтен оештыручыларга туйны, безнең дусларыбызга, килгән кунакларга, туганнарга. Чыннан да аларсыз инде туй туй булмас иде. Зур рәхмәт сезгә. Шундый теге тамашачылар да күп сорыйлар, безгә дә күрсәтегез ничек туегыз узды, шуңа күрә инде форсаттан файдаланып сезгә дә, Туган тел каналын караучыларга да зур рәхмәт, кайнар сәлам, без сезнең белән. Инде безнең бәйрәмебезне уртаклашканыгыз өчен сезгә дә зур рәхмәт. Менә чыннан да шулай күпме әзерләндек, әзерләндек тә бер шырпы янган кебек кенә узды да китте. Әйе, бик тиз үтә диләр, әйме. Күпме сюрпризлар, күпме чыгышлар булды монда, чынлап та. Безгә дә бик күңелле булды моны бу мөхиттә булырга, шуңа күрә үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Алия, син дә яшь кәләш буларак, хәзер инде Ришат Тухватуллинның законлы хатыны буларак нинди хисләр кичерәсең бүген? Бик дулкынландым, бик борчылдым, ничек үтәр дип, ничек безнең бәйрәм булыр дип, матур булырмы дип. Ләкин, әйе, ничек кабул итерләр. Ләкин барсы да чын күңелемнән әйтәм, Менә шул дәрәҗәдә шундый зур бәйрәм үтер дип уйламаган идем. Барлык килгән кунакларга да, дусларга да һәм, әлбәттә, сезгә дә, Туган тел каналына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шундый ерак араларны якын итеп килдегез. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, яшьләр, бәхетле булыгыз, бәхетегез гомерле, гомерегез бәхетле булсын, Тухватуллиннар! Рәхмәт. Рәхмәт. Менә шушындый могҗизалы, сихри мөхиттә тәмамланды безнең Тухватуллиннарның туй тантанасы, дуслар. Без инде яшьләргә бетмәс-төкәнмәс бәхет телибез. Һәр гаилә тормышларының көне кабатланмас бүгенгесе кебек бәйрәм кебек булсын. Саклагыз бер-берегезне, яратыгыз бер-берегезне һәм мәхәббәтегез сезнең көннән-көн матуррак, көчлерәк һәм җаваплырак булсын. Шулай итеп, дуслар, Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм мин, тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең белән киләсе матур очрашуларга тиклем саубуллашам. Һәрвакыт күңелләрегездә саф, көчле мәхәббәт яшәсен. Сау булыгыз. А чё это вы тут делаете? Кино-то закончилось. Всё, пока.